Хайырлы көн. Бик сирәк була торган күренеш, әмма бүгенге тапшыруыбызны без бина эчендә, әлбәттә, музейда башлыйбыз. Ни өчен дисәгез, биредә безнең киләсе булачак тапшыруларыбызның эчтәлеген күз алларга ярдәм итә торган карта эленеп тора. Бүген без Лаеш шәһәрендә, шушы шәһәрдә урнашкан музейда, бу төбәк тарихына караган музейда, хәтерләсәгез, үткән тапшыруларда, үткән сәфәребездә без балык бистәсе ягында идек. Картада ул якларда күренә, Котлыбөкәш тирәләре, Тәберде шаллары һәм башкалар. Бүгенге көндә Лаеш районы белән балык бистәсе ике территория булып торса да, административ яктан элек алар бик зур җирләрне биләгән Лаеш өязенә караган урыннар булалар. Шуңа күрә аларның бәйлелеге күпмедер дәрәҗәдә тарихының эзлеклелеге дә күзәтеләчәк. Алдагы тапшыруларыбыз безнең Лаеш районындагы тарихи урыннар һәм әлбәттә татар авылларына багышланган булачак. Киттек. Хәзерге вакытта безнең Лаеш районында 69 авыллар һәм шәһәр бар. Шуның 68-е авыллар. Шул 68 авыллар арасында 13 татар авылы бар безнең, 13 урыс авылы. Калганнары инде катнаш авыллар. Безнең иң борынгы авылларга әйтсәк, кирсәк, әйтә алабыз, Перәү авылы Казан ханлыгы чорында оешкан дип. Аннан соң инде Кече елга, шулай ук борынгы авыл су астында калса да, анар күчкән авыл безнең Атабай авылы, монда таш газыр заманындагы әйберләрне, Кирешин авылы безнең Ташкирмән авылы бар, Татар Саралысы авылы күчсә дә, анда да бик борынгы әйберләр бар, ул Татар Саралы авылы һәм Курманакова русчада әйтелә, яушык, яудан ышыкланган, ул Болгар дәүләте чорында оешкан. Һәм инде үзе безнең Лаеш шәһәре, безнең инде борынгы як, Болгар дәүләте чорында Альфред Хәсәновның әйтүенчә, без Болгар дәүләтенең 77 шәһәренең берсе булганбыз. Шулай дип сөйлибез экскурсия вакытында да. Әле әйтеп узган барлык авылларны да диярлек бер әһәмиятле вакыйга берләштерә. Куйбышы сусаклагычы төзелү сәбәпле алар элеккеге нигезләрен калдырып, яңа урынга күчеп утырырга мәҗбүр булалар. Лаеш районында төшереләчәк тапшыруларыбыз эчтәлегендә әлеге тема аерым урын алып тора. Бер яктан ул зур илдәге зур үзгәрешләрнең аерым авыллар кешеләр тормышына йогынтысын күрсәтсә, икенче яктан татар халкында изге саналган туган нигезне калдыру авырлыкларын тасвирлый. Без инде горурланып әйтәбез, Кама елгасы Идел елгасына Атабайдан ерак түгел элекеге Ябынчы авылында куйган дип. Әмише елгасы Мансурова авылы янындагы, элекеге Мансурова авылы янындагы, шунда нигә Кама елгасына куйган дип әйтәбез. Без бит элек-электән суга бай кешеләр. Хәзер дә шуңа күрә элек-электән суга бай кешеләр, шуңа күрә дә безнең бик матур. Әмма ләкин әйтәсем килә инде, менә шу су саклагычы бит инде оешкан, шуннан менә Лаешны гына әйтсәк тә, безнең бу урыннар бөтенесе су астында калган авыллар. Булар бөтенесе су астында калганнар. Мансурова, Байшуга, Мысы, ул Байшуганы әйтерим, Гали Байшуга Казакстанда акын булып атала. Ул акын булып, үзе туган җире белән Байшуга шәһәрен, Байшуга авылыннан, менә Ябынчы авылы, Ипанчино дип әйтәбез, русча татар агайбашы. Алар бөтенесе безнең су астында калган авыллар. Шулай ук Рождественный авыллары, бөтенесе менә булар, бөтенесе. 17 авыл безнең су астында калган, Лаешның үзендәге урамнар су астында калган, Лаеш шәһәренең 3 километр ераклыктагы Кама елгасы, хәзер без әйтәбез, Камское море, ул бит инде искусственный водоем дип әйтәбез. Элек бит инде 43 километр киңлектә булмаган, 1 километр киңлектә булган. Шуңа күрә без инде Лаешны бик матур дейбез, су белән үзенең күрсәтә. Бурятиядә Байкал ул 50% биләп алып тора. Ул инде борынгыдан килгән. Ә безнең Лаеш районында
30% Куйбышев су саклагычы менә билеп алган. Территорияны Әйе, территория 30% безнең. Сусаклагычның аеруча киң урыннарын диңгез белән чагыштыру, аңа тиңләү әле генә килеп чыккан сүз түгел. 1954 елда матбугат чаралары Иделнең елга чалымнарын югалтып, төче сулы диңгезләр чылбырына әйләнеп барганын бик рухланып, зур өмет белән сөйлиләр. Сусаклагыч төзүнең максатлары да зурдан була. Советлар Союзының үзәк өлешенә электр энергиясын җиткерү, илнең Европа өлешенә җитәрлек итеп балык үрчетү, сусаклагыч буйлап корылыкта да су сибеп әйбер үстерерлек басулар булдыру. Яңа су юллары булдырып, Мәскәүне 5 диңгезгә чыгу юлы булган порт итү. Мондый зур үзгәрешләр Идел һәм аның кушылдыклары буендагы тормышны тамырдан үзгәртә. Мул печән бирә торган болыннар, уңдырышлы басулар, яшелчә бакчалары, утраулар, яздан балык тулып кала торган вак күлләр барысы да тоташ диңгезгә әверелә. Камское море, Шулман диңгезе дигән брендны социаль челтәрләрдән күреп беләсездер инде. Аеруча җәй көннәрендә бик күп кеше аны мактанып, кешене кызыктырып куя башлый. Бу брендның килеп чыгуы бердә юкка түгел, дөрестән дә диңгез дип әйтерлек, аның диңгез яры белән уртаклыклары шактый. Беренчедән, менә хәзер көзнең кыл уртасы. Һәм кояш күрүегезчә әле дә булса, минем якты йөземә матур гына нурларын сибеп тора җәмәгать. Бу шунсы кызык әләнең, ул һаман да менә шушы су ягыннан яктырта, шул яктан җылыта. Шушында комлыкта кызынып кына ятырлык, җылырак вакыт булса. Икенчедән, менә хәзер форсаттан файдаланып дип әйтик инде, менә шушы сусаклагычтагы суның кимүеннән файдаланып, менә шамалап карарга була. Менә монда комлыкны күрәсез бит, алар бу комлык Идел аша күпер төзегән аркасында гына килеп чыкты. Су кимү, суны махсус киметүләре аркасында сай урыны бу Шулманның. Менә шушында сусаклагыч төзегәннән соң җәелгән урыны. Ул сай булгач, җәй көннәрендә аеруча тиз җылына һәм монда гаилә белән килеп, балалар белән курыкмыйча су коенырга була. Шул ягы белән дә диңгез кебек үзенә җәлеп итеп тора торган урын биредә. Әлбәттә, бүгенге лаеш шушы Шулман диңгезенә терәлеп тору сәбәпле сәфәр кылу өчен дә, акчаң җитсә, йорт алып яшәү өчен дә кызыктыра торган җирлек. Шуңа күрә лаешта яшәүчеләр саны да, ял итәргә килүчеләр саны да елдан-ел арта гына. Шәһәрнең туристик нокталарына тукталганчы, аның иң борынгы тарихы белән танышып узыйк әле. Биредә халык электән шулай Шулманга сыенып яшәде микән? Безнең бит лаеш кайчандыр шакма таш, ут чыгару ташы шикелле булган. Лаеш дигән исемне ул 13-нче гасырга риваятлар буенча Лаеш дигән карт Болгар дәүләте таркалганнан соң су буйлап төшеп китә дә, шушы урында туктала. Шуннан соң инде бу җирне Лаеш картның исеме белән атый башлыйлар. Лаеш дип. Аңарчы безнең урочище чакма, Лаешевский селище дип әйтәбез. Чакма таш. Инде ул безнең чакма бик нык бай як. Анда мөмкин табарга имән кискә кабиләләренең чорындагы әйберне. Менә Лаешның, мин һәрвакыт әйтәм, безнең Лаешка 1000 ел Казан шәһәренә булган кебек үк дип. Чөнки безнең шушы чакмадагы тапкан археологик материаллар бик күп нәрсәләрне күрсәтәләр. Менә мәсәлән сезнең алдыгызда шушындый савыт. Бу савыт Болгар дәүләтендә чорында, Болгар дәүләте чорында ислам динен кабул иткәнче үк ясалган. 2004 елда археолог казынмалар вакытында безнең монда таптылар археологлар. Музейларда йөргән вакытта төрле төбәктән, төрле җирләрдән җыелган экспонатларны күп күрергә була. Ләкин менә шушы районга килгәнбез икән, шушы районга кагылышлы, нәкъ шушында табылган дигәннәре бик сирәк. Фотографияларга килсәк, аеруча
Төрле чорларны тасвирлый торган фотографияларны төрле урыннардан, иллюстрацияларны төрле урыннардан җыярга була. Ләкин менә Лаеш музееның бәхете бар шушы Степан Чеколкин дигән кешедән. 1895 елда туган, 1979 елга кадәр яшәгән фотохудожник һәм аның фотографиялары, менә монда күргәзмә буларак алар җыелганнар, 20нче еллар, 50нче елларга караган шушы төбәкнең яшәешен, көн күрешен тасвирлыйлар. Бик танылган фотографияларның берсе бу Мансур авылы янында тотылган кырпы балыгы, 592 килограммлы балык. Аны интернет челтәрендә күп җирләрдә күргәннәре бардыр. Бу тема белән кызыксынучылар менә шул Степан Чеколкин төшергән фотография ул. Моннан тыш 41нче елда ток таярулар, утын кисүләр, мәсәлән, бөтен эш коралларын, эшнең тәртибен чамаларга була. Бу кадрлар шул ягы белән дә кадерле. Алар хәзерге көндәге кебек, теге телефонны кайсы якка борсаң, шуны төшерү белән генә шөгыльләнмәгән бу кеше, ул урынын туры китереп, сюжетларны сайлый белгән. Һәм әлбәттә инде бу як табигатының байлыгын күрсәтә торган, минем күңелгә аеруча да якын 25нче елда төшерелгән фотография, язгы ау сезоны булса кирәк, чөнки үрдәкләре белән бергә казлары да күренә бу бәхетле аучыларның. Һәм кабатлап әйтәм, Лаеш музееның бу яктан дөрестән дә бәхете бар. Бөтен тормышы менә шушы фотографияларда саклана. Хәер, сусаклагыч төзелә башлаганча ук елгалар Лаеш тарихында хәлиткеч роль уйныйлар. Заманында шул су юллары, уңайлы пристаньнәре булганга күрә генә Лаеш өяз шәһәре дәрәҗәсенә күтәрелә. Сәбәбе билгеле. Юл булган җиргә товар китертү һәм зур ярминкәләр оештыру уңайлы. Лаешта тимер томыр ярминкәсе була. Шәһәр 2 атна эчендә үзенең еллык доходын каплап куя торган була. 1770 елдан башлап 1914 елга кадәр безнең Лаешта тимер томыр ярминкәсе үтә. Шуңа күрә Василий Иванович Немирович Данченко үзенең инде язмаларында әйтә: это тот же самый железный город безнең шәһәр турында. Анара инде складлар, безнең бидәле монда 40 километр озынлыкта булган булыннар. Ул булыннар бөтенсе су астында калган. 18,000 гектар Лаеш һәм Столбище районнарындагы инде 18,000 гектар безнең булыннар бөтенесе дә су астында калган. Территория нык үзгәргән. Менә ул тимер томыр ярминкәсе дигәннән ниндирәк әйберләр җитештергән, каян килеп беткән, шуның кадәр табыш китерерлек тимер анда Лаешта гына җитештерелгән. Юк, тимер томыр ярминкәсе бу Екатерина II вакытында инде Уралда безнең тимер эшләү заводлары ачыла. Аларның заводлары ачылган, ул бит заводлардан продукцияны кая куярга? Чусовая, Белая елгалары, алар туташалар Кама елгасына. Joylı bit, подводный паруслар koyarlar su астындагы парусларны. Әйтеп инде, шуннан су буенча безгә билянлар белән төшәләр. Монда бит 525 баржа тора торган була. Бу безнең Сим, Аша, аннан соң Сатки, Сысет, Катав-Иванск, Верхний Уфалей, Нижний Уфалей, анары хәзерге инде Киров өлкәсендәге элекке Вятка йөзенеке Белые Холунецкий шәһәрләре бөтенесеннән шушында бит тимер томыр. Бу бит Камырда навигация ачыла. Шул навигация ачылганнан соң иң беренче Россия империясендәге ярминкә бездә үтә. Аннан соң инде бүтән якларга китә. Кама беренче ачыла теге Иделгә караганда мөгаен. Шуңа күрә бездә беренче ярминкә үтә. Шул тимер юл ачылганнан соң 1914 елда инде су белән тимер томыр ярминкәсе үткәрү инде акча мәсьәләсендә нык кисәгә суккан була да инде бездән ары бетә. Бай ярминкәләр уздырылып тору, аларга бәйле рәвештә һөнәрчелекнең үсеше Лаешның кыяфәтен дә нык үзгәртә. Шәһәрдә затлы биналар арта башлый. Лаеш бик тиз яңартылып килүгә карамастан, шәһәрнең тарихи биналары бүген дә заманчалыкта югалып калмаганнар. Киресенчә, алар килгән кунакларны үзләренә җәлеп итеп торалар. Шөкер,
су аларга кадәр менеп җитмәгән. Лаешның тарихи үзәге буйлап, тарихи урыннары буйлап йөрүебезне дәвам итәбез. Беренчедән, Лаешта йөрерлек урыннар бар. Икенчедән, йөрер өчен яраклаштырылган һәм чиста шәһәр булуы безне сокландыра. Инде Лаешка килмәгәнгә дә бер 7 ел булган икән, шул 6-7 ел эчендә бик зур үзгәрешләр булганлыгы шәхсән минем өчен аермачык күренеп тора. Без хәзер Изге Троица Ширкәве янында басып торабыз. 1912 елда Романовлар йортына 300 ел тулу уңаеннан изгеләндергән освященный була инде русчасы. Ширкәү бу. Ул шәһәр панорамасында, шәһәрнең күренешләрендә, манзарасында бик зур роль уйный һәм кайчандыр зур монастырьның бер өлеше булып торган. Бүгенге көндә ул инде Совет чорыннан соң, төрле матавыклардан соң үз вазифаларын яңадан башкара. 1992 елдан бирле Ширкәү буларак та эшли һәм әлбәттә тарихи урын, туристларны җәлеп итеп тора торган урын буларак та аеруча игътибарга лаек. Лаешның хәзерге Ленин урамы буенда София соборы урнашкан. Ленин урамы элек Оренбур урамы дип аталган һәм ул Лаешның үзәк урамы булып торган. София соборы 1870 елда төзелгән Ширкәү бинасы, ләкин ул 17 гасыр нигезенә утыртылган. Аңа кадәр дә биредә Ширкәү булган, ансы таушалгач төзекләндереп яңадан шушысын утыртып куйганнар дип әйтик. Шулай да 1870 ел булгач ул Лаешның иң борынгы Ширкәүе санала. Ширкәү төзекләндерелгән, бүгенге көндә инде яңадан шул Совет чорыннан соң дип әйтик. Һәм аның менә шушы күренеше барлык элеккеге кладкасын дип әйтәм инде татарча калдыру, менә шул кирпечләре күренеп торуы һәм шушы Ленин урамы буенча килеп чыкканда шулай матур булып күзгә ташлануы үзенә күрә бер зәвык өсти Лаешның шушы тирәләренә. Лаеш шәһәре янында электән стратегик әһәмияткә ия Чулман кишүе урнашкан була. Әлеге кишү Казан шәһәрен Нугай урдасы чикләре белән тоташтыра. Казан ханлыгы алынганнан соң Нугайлар нәкъ менә шул кишү аша чыгып һөҗүм ясамасыннар өчен кирмән төзелә дә инде. 1557 елның апрель айында воевода Петр Шуйский безнең карар кыла Лаешта шәһәр кирмәне оештырырга. Шәһәр кирмәнне оештыралар. Монда безнең стрельцы дип әйтәбез инде, воеводлар киләләр. Инде шәһәр кирмән булып яши башлый. Әмма дә ләкин без бит Казаннан бары тик 60 километр ераклыкта, безгә бит инде суда якын. Без кирмән булып дәүләт өчен файда китерү, зыян китерүчеләр булабыз. Шуңа күрә 90 ел гына без шәһәр кирмән булабыз. Аннары безнең 100 укчы була инде стрельцаларны 100 укчыны алып, ул вакытта Белградтан Сембер шәһәренә засечная черта төзи башлыйлар. И безнең шушы укчыларны алалар да атлар белән китәләр кайда? Сембер ягына. И Сембердән 15 километр ераклыкта хәзер район үзәге бар, Лаишевка дигән. Алар безнең шушы шәһәр кирмәннән килгән кешеләр оештыра башлый инде. Менә шу шәһәр кирмәннең әле ниләре теге казым әйберләре 17 гасырда да, 18 гасырның башында да күрәләр, частокулларны бөтенесен. Мин горурланып әйтәм, Санкт-Петербургта артиллерийский музей бар. Шунда безнең пищәлләр тора. 2 пищәл безнең 16 гасырдагы шул пищәлләр анда менә экспозициядә тора. Прямо язып куйган Лаиш шәһәреннән табылган дип. Кирмәннең кирәге калмыйча, укчылар Минзәлә, Зәй якларын сакларга киткәч, шәһәр гомумән бушап кала. Биредә халык саны 3 тапкыр кимеп 551 кешегә җитә. Бары 1781 елда гына Лаеш яңадан күтәрелә башлап, Өяз шәһәре исемен ала. Лаиш Өязе бик зур Өяз була. Ул Казан губернасында 4-нче
урынны яулап торган була. Лаишның йөзе территориясына хәзерге Теләче районы, Теләче, Максабаш, алар бөтенесе дә бит Лаиш йөзе. Анары Венита, Штыр дип әйтәбез без, Штыр авыллары, Аша районының, алар Лаиш йөзе. Чибакса, тагын калган авыллар безнең балык Бик Тау районыннакы һәм Питрәш районы бөтенләй белән, Балык бистәсе бөтенләй белән, Лаиш районы һәм Алексеевский районының бер өлеше Лаиш йөзенә кергән була. Игътибар итегез, Кама елгасы ничек иттереп аккан безнең, Идел елгасы, анары менә нинди бурылмалы юллар белән безнең Мише елгасы. Алар бөтенесе дә бит Лаиш йөзендә булган һәм хәзерге Лаиш районында. Йөз шәһәре булган Лаишның гербы да җисеменә туры килеп тора. Юлга чыгарга әзер торган көймә. Ул кайчандыр Лаишның тормыш тоткасы булган пристаньнарына ишарәли. Биредә бүгендә әллә ни үзгәрешләр булмаган кебек. Лаишны читләтеп булса да баржалар йөзеп китә, ярминкәләре булмаса да шәһәргә халык агыла. Лаиш дигәч, бу җәйдә аеруча бөтен кешенең социаль челтәрләрен тутырган бер урын бар инде. Шәһәргә терәлеп торган бик матур урында, елганың яр буенда урнашкан Семрук дип атала, Зөләйха күзләрен ача дигән сериалны төшерү урыны. Бу шушы төшерү процессы өчен махсус төзелгән шәһәрчек, зур булмаган шәһәрчек. Монысы инде Лаишның яңа тарихы дип әйтсәк тә була. Тарихилыгы шын мәгънәсендә, тарихилыгы шуның кадәр генә инде аның. Менә шул сериал төшерелгән, шундый актерлар килгән дип кенә сөйлиләр. Алай да үзегез күреп торасыз. Монда килүчеләр, кызыксынучылар җитәрлек. Бөтен кешенең дә кулында камерасы бар. Шул сериалның бер өлешен булса да төшереп кайтып китәләр инде. Истәлек өчен. Менә кызыксындык, шушында торучы ниләрдән, саклаучылардан, сакчылардан көн сайын диярлек, бигрәк тә инде җәй айларында килеп тора. Туристик төркемнәр диде. Менә бүген әле көннең беренче яртысы гына, әле сәгать 12 тулып кына килә, көндезге 12 тулып кына килә. Монда инде менә без 4нче туристлар төркемен күрәбез. Булай килеп йөрергә үзеңне менә шул Советлар чорында каядыр Анкара буенда хис итү өчен яхшы ук антуражлы урын, татарча әйткәндә. Безнең бит Лаиш бик үзгә. Беренчедән су астында калган дип әйтәбез бит. Менә без хәзерге басып торган здание, менә бу Лаишның кырында, монда гаражлар булган була 60нчы елларда. Хәзер бу инде үзәге Лаишның. Аннан соң Лаишның шәһәр булуы да безнең Лаиш Болгар дәүләтеннән, Болгар дәүләте чорыннан шәһәр дибез. Аннан соң инде 1557 елда Иван IV Казанны яулап алганнан соң 90 ел без Лаиш шәһәр крепосты булабыз. Лаишев, русча Лаишев, име Лаишев. Аннан соң безнең Өер шәһәре 1780 елда без Өер шәһәре булабыз. 1920 елда без Лаиш кантонының үзәге булабыз. Инде 1926 елда безнең шәһәрдә 2% служащий дип әйтәбез инде, шундый кешеләр яши. Аннан соң заводлар, фабрикалар юк. Безнең шәһәрне тоталар да үзгәртә авыл дип, Лаиш авылы булабыз без 1950 елга кадәр. 1950 елда безгә атама бирәләр поселок дип, поселок городского типа, шәһәр тибендәге поселок дип. Без инде анда русча атала башлыйбыз Лаишево. Лаишево кушымчасын кушалар. 1950 елдан 2004 елга кадәр без поселок городского типа, 2004 елның 9 сентябрендә безгә үзебезнең тарихи шәһәрнең атамасы кайтты. Без хәзер Лаиш шәһәре, русча не Лаишев, а Лаишево. Туган илебезнең без барып җитә алган һәр бер ноктасы үзенә күрә бер матурлыкка ия.
Кайсы бер урыннарда аның эчтәлеге, тарихи ягы байрак булса, икенче бер җирләр табигый матурлыклары белән, манзаралары белән үзләренә җәлеп итеп торалар. Бүген Лаешта исә без бераз гына тарихын да сөйләп алдык һәм күп санлы туристларны җәлеп итеп торган тарихи урыннар буйлап сәфәрдә кылып алдык. Ә менә киләсе тапшыруларда без Лаеш районындагы татар авылларының тарихына якынрак килербез. Әлегә сау булып торыгыз.